TMTV. Selam dostlar, Tatmus TV telekanalında eng təmli tapşırıl təmli kreş hamanın alıb barışısı men Bulat Bayramov. Kişi oşar için yaşayımı, yaşar için oşayımı. Ansı bizge kızık tugul. Eng mühimi təmli oşap, matur yaşarga kerak. Bugün bu iki sıfat bizning osh bo'lmasida qo'shiladi deb o'ylayman. Chunki tilingni yutarliq etib pishirish uchun biz bugun qonaqqa Tatar Boshqirt estradasining populyar ijrochisi Liliana Irnazarovna chaqirdik. Liliana, rahmat. Ona kadar tarik alkışlar, bütün kul şava. İsenbiz. Manısı bulak. Bulak. Ana sürpriz. Bütünlerine kursetme. Manda ballı, tatlı, konfetler, şokolatlar. Bunun hatta tuturup kelmesen de buladır indi Liliana. Yaxşı biz bu kişiden şerim bilen şey içerbiz. Rahmet. Bulagın için zor rahmet. İsen soğuk kelip jettin mi? Eyvallah Boshqirt. Eydeli. Tapşırın alaysa başlayalım. Gittik. Liliana, seni de anlagansındır. Bizning yangi sezonda Təmli Kreşning haligi topshiruvimizning qoidalari o'zgardi. Sen hozir studiyada bir o'zing anlagansındır. Mening bilan edi albatta, bir o'zing rapsha sening kundashing yo'q. Sening kundashing bizning televizion tomoshachi. Televizion tomoshachilar hozir o'zlarining retseptlarini yo'llaylarida. Siz endi artistlar, shul desam bo'yicha qarab, siz pishirsalar edi hali. Siz pishiriga tiyirsiz. Siz olsa narsaga bunda deb ayting. Ham bugun senga qarshi Olabuğa shaharidan Olabuğa shaharidan Oliya kirashashak. Ham u mana shunday retsept jibergan. Sen uni bilasizmi? Bu narsaga shon. Zebraga shon Charlotte. Zebra bu Charlotte edi. Resepte Charlotte. Endi ayda sening kundashing bilan tanishib o'zik. Oliya turunda dosiye. Nurmiyeva Oliya Firdavs qizi bugungi kunda hisobchi bo'lib ishlaydi. Kichkina o'g'lining eng yaratgan rizqlari qomir oshlari bo'lganlikdan Oliya qomir bilan ish itarga bik yarata. Kichkina chog'ida qo'noqlar kelir oldindan uning anisi zo'r Charlotte pishiradi. Uni istal ustida qoldiradi, o'zi kiyitga chiqib ketadi. 4-sinfda o'qigan Oliya bu Charlottedan yillar istira. Qo'noqlarga kibit konfeti bilan chay isharga to'g'ri keladi. Oliya ko'p oshagandan so'ng ishi o'rtib bir tavlik bo'yi yotib qanatira. Ya anladık mana shunday. Oliya bola chog'ida bir tovar Charlotte qo'shib bitirsangiz seni. Zebra. Mana narsa bormi? Narsasi bilan o'zunchalik deb o'ylaysiz mana bu retsept. Ну, mening anglawimcha, bu Charlotte. Charlotte. Bu dva в одном bo'lganda zebrada bor. Buning uchun bizga narsasi zebrada deysiz. Mana oq qomir, qora qomir. Buning uchun ya kofe, ya kakao kerak. Buning uchun bir narsa solmaysan. No, bunday. Olma kerak endi bunda. Olma kerak albatta. Olma kerak deyim. Buldira olasizmi? Kerak. Liliana. Sen agarda naq mana shunday Charlotte bizga, mana shu sen aytmish zebra Charlotte olsam bersang, ko'k mara tabasi seniki. Agarda Okay, Google. Agarda yasay olmasam, pishira olmasam, ko'k mara tabasi ketashak Olabug'aga, Oliyaga. Men uning ortidan to'g'riga. Kurashasiz, ya'ni bugun ikkigiz kurashasiz siz. Bo'ldi, sen o'mishlar deb qolam. Boshlaymiz? Boshlaymiz. Pishira boshlaymizmi? Ketdik. Ya Liliana qarab turib ish bormas. Nasadir ishlarga kerak. Nasadan boshlan. Sen men Charlotte'larni yish pishirasizmi? Pishiram hozir bit. Charlotte vaqti. Hozir Charlotte vaqti. Bog'chada bek ko'p olmalar. Biz Sizni o'zingizni bog'cha? Uyingiz bilan quramiz. Necha olmag'ach bor? Tak. 4 olmag'ach. Ikkisi qortaydi. Qara, bog'chachidan siragan kebek. Tilaga qarshi necha karashasiz? Ana sheshak otqancha обрабатывать etasiz endi. Ikki topqir. Bir topqir. No, вот пока sheshak otmay. Ayi. Agar sheshak otsa, всё. Bitti. Kaput. Ya olmalaringiz bo'ldimi sizmi? Mana shunday motor, shap, zo'r olmalaringiz. Bizda ikkinchirak sortlar, bog'ida bor, zo'rrog'ida bor, yashilida bor. No, bu g'umman aybat sort. Aybat, biz sening ishing deb. Mana bermigina olganlar qarayli. Pishirmagan bir yo'g'ida. Bularni bir qoti saqlaganlar. Ya, ayda, Liliana. Darsa ishlaymiz albatta. Kulukuna. Tak, biz уже 4 ne? Bunda 4 olmada 5 bo'ldi bit endi. To'xta, ada 5. Tabanı resmi, taba bizim yakın şemlemin zirak değil mi? Ну, мен енді TMTV телеканалын оқшатырлық етіп пішірге болдым.
Бітінісінде ме? Конечно. Yok indi мен ашасам шол жете бит инде. Сиңа да жете анда, сенен соң қала бит. Әлі үйге қайтырылып қала ма? Жоқ, мен үйге қайтқанша, Уфаға қайтқанша ол бит бұзыла. Алайсам мен саған шундай таба берешекмін бүгін, шундай зур таба. Анда қара мен 9 йомырқа болды. 9 йомырқа жасайсың. Бұл Көкмара табасы. Біздің тапшырыбыздың спонсоры ғымен Көкмара металл соғыт саба заводы ашық акционерлік жамғияты. Марс Сәуде маркасы ол уақыт білен сыналған соғыт саба һәм Германия технологиясы бойынша өзі бізде Ресейде жетіштіріледі. Һәм достар, оңайлық үшін әлігі заманша шәп соғыт сабаларын сіз интернет кибет ашада алырға мөмкинсіз. Һәм оларның кибетлері бар Көкмараның өзінде. Бар ул Казанда, Павлюкин урамы 114 адресі бойынша орнашқан. Bir кибетлері, екінші кибетлері Рихард Зорга 11Б адресі бойынша орнашқан Горький парк сауда өзәгінің бірінші қатында. Һәм табаларны алғанда Уфада боламы, ол Эфе қаласындамы, Казандамы, Көкмарадамы, міне Көкмара деген мына шундай фирменный логотип олар Көкмара бізде Уфада да бар? Бар, әлбәттә. Көкмара деген мына шундай дөрес яхшы табаларны алыгыз, яме достар. Я, рәхмәт безнең тапшырыбызның спонсорына. Авыр чөнки шын металлдан ясала. Дөрес металлдан. Я. Башлайбызмы? Башлайбыз. Мен күптән башладым, білмеймін, ашты келе башлады. Студентлар шағына былай ғына айтабыз, блендерсыз. Студентларша? Студентлардың ақшасы жоқ, блендерға. Блендер алырға. Әнелері беріп жібермей. Әнелері ақша береді, ол бүтін әйбірге тұтыла. Яқшы, амашылы. Кеме студент түгелінде көптен? Көптен. 2 жоғары білімім бар. 2 жоғары білім, екіншісі нәрсе. Бірсі музыкальныйдыр енді? Университет культуры, мәдениет университеті. Так, екіншісі? Біріншісі КФУ. Финансист. Сен бухгалтер кім? Экономист? Жоқ, управленец мен. Управленец? Мен ішкі оламда іштен шығарып жіберем. Кішілеріне? Конечно. Сол іштен шығар дегенде өзің де кеткенсің бейт әлі іштен, телевидениеден. Мен шынды яңалық ишеттім әлі мен. Нешті бетім, кетмедім, яңа юлдан барыға болдым. Мен бет, біріншіден, мен жыршы деген? Мен жыршы, әйе. Анда мен организатор болу, режиссер болу, сценариялар бек көп яздым. Недер тәжірибені топладым да, Дәлелені жетті дедім. Қазір тәжірибе баса башлады. Баса башлады, мен айтам кетірге керек. Бұл тәжірибе білен, бұл тәжірибені қойадыр қолданырға керек. Таратырға керек, өзіңе әлбетті. Шылайттыр, сен концерт? Концертлар башларға болдым. Өзімнің гастроль графигімді түзедегі енді міне. Міне октябрдан енді мен көріп тұрам. 1 октябрдан біздің гастроллар башланды. Так, һәм ол бек қызықлы концерт деп ишеткән едім мен. Менің білен дуэтта деп айтсақ, менде проектта менің тағым бір жерші бұла. Ол Башқұртстанда барлыққа келген этнопроект Зейнеддин. Зейнеддин сенлі бір жігет, жыршы, акробат. Һәм аның үсенчәлеге неде міне? Аңғатар сен біздің? Ол томақ білен жырлайлар, горловой пени білен жырлай. Шынан өзі жырлай, бейі, бик әйбәт бейуші, ұста бейуші. Менде концертқа бейушілер керек түгіл деген сөз. Акробатический этюдлар ішлей сәхнеде. Бұлай, мәтәлшікте атылам әлі? Атыла, бұяқ қада, тегек қада. Тегек қада. Алға артық. Молодец, Зейнеддин. Тағы нелер ішлей? Концертта тағы нәрсе бар, Зейнеддиннен қала. Концертта ғыммен біз социал фильтрлерде де мұның тұрында бек көп яздық. Әгер сіз тамашашылар стандарт концертны қарысығыз келсе. Стандарт. Біздің концертқа келмәгіз. Стандарт бұлмаған концерт бар. Стандарттан тыш концерт. Бұл әлбәттен анда жырлар, биюлер. Әмін әкен шетелер әттігі режиссерлар айталар. Пәрдесін ашығын езгіне. Несесі стандарт түгіләні? Зейнеддиннен қала. Сәхнә бизәлеше. Жырны біздің ешбетінде ғадеттәгіше жырлай шыға да, жырлай да шығып та кете. Бізде олай түгіл. Біздің аның тарихы бар, әр жырның өз тарихы бар. Ол экранда көрсәтілі экранда. Қойсыдыр жырларда ғылымен сөз білен жырламыз, біз вокализлардан. Аңдайсың сен? Мен музыкальный оқыдым, ихлиден. Мен акапелла деген сөздерді білем әлі. Доминант, квин, секс, аккорд. Мен оларын мен білмейм. Так. Шундан, вокализлар білен сөздері жоқ. Сөздері жоқ. Я болмаса мені бір әргіз көз алдына кетіремі? Пачка киіп. Пачка киіп. Балетный пачка киіп. Бейген нормальный мен. Балерин, мына мұндай пачка білен? Міне шындай білен. Но менекі немножко мұндайрақ бұлайынды ол. Немножко түшіп тұрадырған. Қара мен бұл концертқа барасы келе, сен шыл пачканы көрершін болса да. Сені шыл пачка ішінде. Так, балет беймесіңдер еш? Біздің концертімізда Балачковада бола шақмақ сұқ қонақ. Бүтіндер сәні де сейле біткеш. Соң Балачкова менің құрда бапше біт, ел етіп тұра.
Şulayım ne? İyi. Sen şpagat, kanat, Bütün üstü. neler başa mısın bundan puantılar? Söylemeyeyim, sen bir Hayır, kilem hayır. dedin. Ya bizge Tataristan'a kelip yetişecek mi bırak hocam o konser? Tamam mi? Tamam. Şikukey. De Normal. kukey der mi, yumurka diler mi? Yumurka deyler. Ha. Kimdir kukey dey. Yarar. Sizde de bizim gibi eken yalasa. Так, мынысы Kukey buldu. сметана. Tındırasın. Тұндырам. Житемі шының қатлы? Мұнда не етерге керек? Мұнда ұмсалара керек тұры бізіне қатлы. Юғали, жоқ. Оңға қатлы ерақ мұнда несі керек мұнда? Әлбет мұнда қазір мына разрыхлитель салабыз. Міне мұнысы ванильный сахар деп атала, әйе, шекер. Ғадати шекерін бұл бізде. Оның исі бар бет, исі. Екен шо? Мұнысы не башқа? Ой, сезесің, исіне яқшы, сезесің сен. Так, мұнда главный, ең мұхимі не білен? Разрыхлитель білен. Не, тұзны бұтамас па? Міне бұл разрыхлитель. Тұзның өзінің исі болғанын білесің сен? Yok da, мен сен үйретем. 6 yıl boyu təmli kreşte. Міне қара, аның шындай. Енді исі болсын деп қайын. Ну, сен қара әлі. Сіз қотын қыздар әлен сәліп шығарасыз енді. Исі бар тұзының деп еді. Шындай, біраз химический шындай ис бар. Бар дейм, йод білен әзгіне, йод. Міне көрініп тұра жол. Так, тоқта қабутамай қалесің де сөйлеміз мұнда. Разрыхлитель. Разрыхлитель. Мен шарлотканы бет ашаған ғана бар. Мен оны жүру процесында білмеймін. Нешек кішкәлі. Міне сізді қошық дейлерін, қолақ дейлерін. Екі түрлі. Қошығы да бар, қолағы да бар. Кім нешек қойсы районда яшы, бет Татарстанда 43 район. 43-інде де түрлі шейтерген мүмкіндер. Иә? Әзір бір қолақ, бір қошық, разрыхлитель керек. Бар да үш қошығы ана. Так. Ат. Бұшқына тұрмайды? Әлбе. Біз пашкаларда тұталып қалған ек. Концерт темасы бітті мен шының білән. Япсақ бола ма? Жоқ әлі, жоқ қазір. Так, мұның не деген горка. Тау. Ярар. Горка дейсің де ярай бізнікler амды бар. Без горочки бұларға дейш. Бұлды. Бізде мұны бал қошығы дейлер. Бізде не шей қош. Шей қошығы дейлер, қолағы дейлер. Шей қолағы. Мұнсын бәкем түгіл, әйді? Концерт. Концерт қызысындыра мені. Қойдан башадығыз? Өзігізден? Өзігізден, әйе, Башқұртстанның ең зор шәғірлері, районлары? Әйе, Азияға кіріп кеткен границасынан. Планларын шегімді бір елға. Бармыз семіне бір елға мен 180 концерт қойырға тешейсі. Ойына 16 концерт деп планлаштырабыз. Әгер оны сезонның 9 айына салсаң. Көп келіп шыға ғой. Қатсыз бұла, 100-ден артық бұла. 100-ден артық бұла, е. Бұлай предзаказлар біліштігіз мұз мұна өтәк? Халық келешек ме, келмейешек ме? Білмейбіз бет. Бұйып қарамыша? Әйе, ол теге әйті болмай бет олдан. Мен халық ұшатырым, ұшатмасын. Бәлкім олар... Бұл бірінші тапқыр шайтыр сенің өзінің бұл мән шындай тұрым. Есі сен концертларын болған еміз соны ілігірек? Жоқ. Оңыштар тілеп қалып сен ағай, Әгер де енді бик яқшы болып, отзывлары бик яқшы болса, бізге де келегіз, жеме? Ера. Татарстанға да. Булат Байрамов гарантия концертін ясым дейді. Әйе. Уникста. Екінші күні пирамидада. Хештексіз, болашақ. Мен тегі тамашашылар үшін айтмеймін, но концерті болашақ. Так, мен шынды нәрседер ұмытқан шекілі. Алманы бетінде бұлайған суалар болғай ме? Жоқ, әлі. Алманы азақтан, ғадаттағы шағаны азақтан салалар. Мұнда бетінде ең түп ішіне бұйырыны бұлғату да, алманы турау да. Біз бізде мотор еттіріп, шалт істіне бітті кетті бәссәлем шының мұна. Аны түзуі де мүхим түгіл, шынки ол өзінен өзі көтеріле башлай, аның тізіліп қойылған моторлығы жоғала. Иә, біздің енді мұна бұл масса деп етерге керек, әзір. Почти. Әлі ғымымен толысынша әлі. Анда бет әлдегі зебра еді, зебра бұлыр үшін. Мұнаны яртысын. Так. Яртысын әзгіне жетмей. Қолдырабыз, һәм какао білен. Нәрсе? Какао білен бұтар үшін. Какао білен? Яра. Шлайтелер аны. Тәміне құлыны жоғалайым. Бізде де шлайтелер. Так. Какао анымында сал. Иде де шылып пішіресің мұны? Қошық білен етемін, конечно. Но бұл зебраны мен ойырым пішірем. А бұлар шарлотка білен зебраны два в одном ішлегенер. Шынсы қызық.
Ул бик катлаулы булсын өчен дип яшәгән. Ул бит көрәшә синең белән. Ан бит күп марата басу тасы килә. Дуслар, сез дә үзегезнең кызыклы рецептларыгызны юллагыз әле безгә. Мин әзер инде Булат, әзер. Бу шунда Алабугага кайтып китә шикелле ул. Теге мотор. Җиңнәргә әзерсез син. Зато ТМТВ-ны ашатам. Бер кашан да бирешмә, карас мин безне гомумән менә күрсәтәбез социаль челтәрләрдә. Син үзең шундый көчле хатын иттереп күрсәтергә тырышасың. Көчле, бәйсез. Күпмәгә дөреслеккә туры килә бу менә синең. Шын барлыгың белән. Шын Лилия Назаров белән социаль челтәрләрдәге, инстаграмнардагы дип әйтегене күпчелек контактларда. Мин шундый. Син тормышта да шундыймы? Мин тормышта да шундый, тик менә өйгә кайткач кына андый түгел. Өйгә кайткач син. Мин бер үзем булганда, мин шундый, мин коня нәрсә дигән. Атны туктатам, яңган йортка да керә аласың. Керәм. Шул йорттан бер-ике кешене өстерәп алып чыгалам. Гаишниклар белән моны итәргә ярыймы? Ярый, әлбәттә талашасыңмы? Юк, нинди двойной сплошной булсын. Ул бит ике параллель, бу бит геометрия дәресе. Мин яратам, күрмәдем дип әйтергә. Алар бит менә посадканың әнә теге ягына басалар да ишуна йөгерәләр. Соң минем бит монда күзем юк. Мин бит менә рульдан булай карага тиешмим турга. Син нәрсә, бөтен хатын-кызлар шуңа карап. Булса менә мондай очки булса еще. Аның бит мондагы оправасы мешать итә, анда точно күрмисең. Син аларны күрмәмешкә салышасың, бәлки туктамыйсың. Вот, дуслар. Иң кызыгы Булат, алар куып тоткач. Дигән итергә. Мин сезне күрмәдем дип. Теге күзләренә чимерт. Сәмсез. Тотар булмасалар. Тотармы, алар гишлайтыр. На русском говорите диләр. Син нәрсә? Я русча не знаю. Ну теге акчаслы блондинканы кабызасың да инде и киттек. Хәзерге вакытта булмаган телефоннарны калдырам. Караучы. Тө Булат, мин әзер. Кая теге таба? Кайсы? Безгә кирәк булган? Без ничәдәбез соң аны? Юк, алманы әршибез. Әйдәбез. Башта алманы чистарта әршисең, турыйсың. Яме, син менә шул чистарткан тураганны безгә кызык түгел, без аны беләбез, ничек алманың тураганнарына чистартканнарын да. Бу вакытта без барыбыз да бергәләшеп, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебездә, тәмле реклама карыйк. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта Лилия Назарова, Шарлотка әзерли ул бүген. Көрәшә ул Алабуга шәһәреннән Алиягә каршы. Алияның Шарлоткасының исеме Көзге моңнар дип атала. Син беләсеңме ул турыда? Бәлкем башка исем кушарсың. Өфе моңнары. Яра, нишебез алма туралды. Алма туралды. Булар әзер. Алманы салыр алдыннан без мой белән боядык. Сыладык, боядык, тундырдык. Так, хәзер менә. Хәзер зебра булыр өчен, агыл каралы булыр өчен аны чиратлап менә шулай итеп салырга кирәк. Менә катлаулы шул. Инде. Шулай ди. Шул азапланалармы? Бойга икесен ике яктан тундырып чыгарабыз. Нәрсә базып торасың соң байгына? Юк, нишләп дип белмим. Давай. Идея эшләтмәй, кара мине монда эшләтәләр. Ләйсән миңа рәхмәт кенә итәчәк сине эшкә. Өйрәнеп килгән дипме? Өйрәтеп җибәргәнсең дип. Бу өстәренә. Эшләренәме булаймы? Менә аларның эшләренә, алар ни белән теге этажлар булырга. Кушылырга тиешләр. Юк, кушылырга түгел, алар именно менә куе булгач, алар кушылмыйлар. Нигә бу ягына салмадың син аның менә монда? Юк, син бу ягында. Әлегә теге масса. Үзе тагын өйрәтсәң өйрәнергә генә тора, ушыктан инде. Ай. Менә хәзер аны. Әле тагын алма саласың монда. Вот, менә шул моторлар. Эй, Аллам, эше бигрәк күп икән. Бигрәк мәшәкатьле эшлисез. Мен теге шырт кына җибәрәм шунда. Менә төс туры моторларын мин тураганмын. Менә мондыйларын Булат. Мин гаепле барсында. Ярар. Булды бугай. Булай булгатма. Булгатып ярамыймы? Затабыз? Тура бар, тура. Ну, бер 35-40. Ярар, 35-40 минут. Ничә градуска куйдың? Аны хәтта вакытыбыз юк. 185 градуска куй. Ярар. 185 градус. Синең шабысын, яме? Бездә беразны арттырырга кирәк 200 ул бездә. Сезнең 185, бездә 200. Ян, Лилияна, әлегә көзге моңнар пешеп чыкканчы, без синнән бер рубрика эшләп алабыз хәзер. Бер кызык эшләп алабыз. Син хәзерме? Хәзер булсаң әйтә киттек. Лилияна, синең өчен махсус рубрика уйлап таптык. Аның исеме Җырлыймын сузып дип атала. Синме? Юк, мин түгел. Мин әле ул нигә барып җитмәдем.
Хәл осталыгым аны хәтле түгел. Кондицияга. Әйе. Синең бер репертуарында бер җырың бармы шундый теге сузып менә ахырдан анда теге каядыр. Ахырын сузып тора торган яки уртада кульминациясына теге. Лайтыпмы? Эй! Анда юк. Юк. Юкмы? Юк. Ну, беләсең, җырчыларның бар шундый фишкалары. Алар гел теге яраталар ахырдан җырны сузарга шулай. Татар эстрадасының фишкасы? Бигрәк тә инде сездә юкмы әллә башкасы? Бар. Алар үзләренең теге үпкәләренең ничә литр һава сыйлашын күрсәтергә телиләр ахырысы. Я Яисә арыганлыгын күрсәтергә телиләр. Ай дип. Ай. Менә хәзер без сиңа әзерләдек монда 3 җырчы. Өчесенең дә шулай дип җырны сузып торалар. Бер шул сузган өлешеңне тыңлатабыз. Син беренчедән танырга тиешсең. Кем сузамыны? Җырның исемен? Ни өчен суза? Әйе, ничен суза? Нәрсә кигән сузган вакытта? Әйе, нишләгән авырганмы, юкмы тамагы? Һәм үзең дә шулай сузып күрсәтергә тиеш булачаксың. Аңлашылдымы? Сузабыз аны. Әйдә, беренче сузыш. Кем булды бу? Хайдар Бегичев. Мен аранжировкасыннан. Да. Кем әле? Илһам Абый Шакиров. Молодец. Җырның исеме? Идел буе каеннарына. Ахырынчы бите. Мен Яратам яратам сине карашны, хөрмәткә гәбе яратам. Шуңа күрә сине башлаган. Йөрәк җырларымны яңарта, йөрәк җырларымны яңарта. Итеп бетерәле. Молодец. Бер бал. Дөрес, әйдә икенчесен. Один, совсем один. Берәү җитә. Киттек икенчесен. Тавыш тембрдан танып була. Ю итте. Гадел Фәсәбинкен аңладым. Әйе. Можно тагын бер тапкыр? Тагын бер тапкырмы? Анда теге бiju дип башланганда не туктаттыгыз? Бiju түгел, нишлә? Бiju түгел ул. Как будто бирлеген дип җырлый. Юк, инде берлегәнең җыры түгел. Диде. Җырын белмәдек. Шул инде аныкы. Аныкы. Я, җырчысын таныдың, яхшы. Сузалдың, аны кебек ансы да яхшы. Икенчесен таный гайда. Икенче. Мен үземдә моны беренче ишетәм синең белән. Тагын Миңа тапкыр. да кызык булды әле бу. Менә теге Viva la vida, Viva Victoria дип җырлас. Филипп Киркоров, молодец! Юкмы? Юкмы? Белмим, Студия әйтегез инде. Юк. Филипп Киркоров түгел. Танымадым. Раис Фатихов кадашаган. Тагын кимге? Тенор икәнен аңладым. Әйдә тагын бер тапкыр гына. Әйдә, тагын берне яптым, атабыз. Берне генә. Тома. Мин сиңа ярдәмгә киләм бераз гына. Киркоров дип әйттем бит әле мин. Әйе. Шул Киркоровның соңгы вакытта бик якын дусты. Так, Тимати түгел. Юк. Ни? Басков. Николай. Ибица. Әйе, шул. Мә. Әйе. Николай Басков булды бу. Әйдә сузып күрсәт тә инде аны кебек тагын. Ло. И тагын бер көн үткәч әпәт. Дип бастырал. Яхшы. Дөрес? Дөрес. 3 бал бирәбез сиңа, жәл түгел. Бөтен 3 балны да күтәреп алып кайтып китерсең. 3 балга тагын берәр нәрсә белмисез? Бирәбез. Разрыхлитель. Разрыхлитель. Алып кайтып китерсең, яма үзең белән Әйтем бергәләшеп. бит тузның үзенең исе бар, бу разрыхлитель. Бармы? Я, Лилияна, син бит әле тагын беләбез җырдан иҗаттан тыш. Әле синең бизнесмен үз эшеңдә бар. Ирең белән бергә эшли торган. Бу инде кешеләрне бик изге саваплы эш башкарасыз. Кеше туендырасыз. Кеше ашатасыз дип әйтик. Алар безгә акча бирәләр дә без аларны ашатабыз. Әлбәттә инде. Әле әзерләргә кирәк. Нәрсә ул? Син элек бар мин хәтерләсәм. Әле мин хәтерлим дисә бар ел бар бу хәзердә менә шул. Әле дә бар. Һаман ашатабыз, һаман туйдырып бетерә алмыйбыз әле. Син сет булды мин хәзер. Тормыш иптәшемнеке үзенеке, минеке үземнеке. Бергә эшли алмадык.
Китинде сушып беттик деген. Юк, аныкы түннө эшлейм, меники күндүз эшлейм. Мен түннө уклайм. Аныкы яшьләр өчен. Меники бүтән формат. Бүтән формат. Була яхшы гына оңшылан эшләп килә. Син да җитәкчеме, син шеф. Шеф. Бу синең бизнес? Һәм иреңнең анда кирергә хокукы юк. Кайда да булса миңа Лилиана Римовна дип эндәшергә тиешләр бит инде. Шулай нәрсә. Нәкъ шуны дишең идеме? Син буга җирисең. Югала түгел. Мәсәлән, Римешкә кирәк миңа. Миңа кайнар чәй, тегешен кабинет. Барысын да истәлең синең. Миңа шундый кнопка кирәк. Кнопкалай бер кирәк. Әле юкмы ни? Юк. Кит инде бөтен нәрсәләр шунда бит. Римешкә миңа кирәк. Шыкрам гына. Тавышларга шөкер. Ярар. Монсы ике Татарстанга да андый бизнес кертәсез ким дик сеть. Хәзер бит франшизалар саталар. Килгәнлектән. Уйлыйбыз дөресен әйткәндә. Хәтта квадратураның бер квадраты, минең инде бүлмәнең бер квадраты бинаның күпме булганын да белдек. Шуның белән тукталып тордык. Әлегә җитәр дип. Яхшы. Бәлкем кем белә. Ярар, улларын үсеп килә. Аллаһка шөкер. Мен кишесе турында сорам, әле кишесе балалар бакчасына ирешләй бит. 3 яшь. Улысына күп булды инде. 7 яшь, 1нче класска киттек. Я ничек? Шатам мәктәп. Бер җирдә дә нервны бирмиләрме? Ни, бушкамы анда сатыпмы? Юк. Әҗеткә генә. Юк да. Берәр капчык киттергә, мин сиңа бер капчык таба аламмын да, нервы. Кирәк. Әле 1нче класста ни нервы инде анда? Укырга. Инде 1нче класста укытмыйлар бит инде. Мин беләм инде. Без укытабыз. Аларны бит тестирование белән алалар. Без лицейда укыйбыз. Анда минутына кем дигәндә 45 сүз укырга тиешбез. Без анда 45-не икесен укый алсак. Белеп торырга тиеш. Әлбәттә. Мәктәп нәрсәгә саңлайса? Мәктәп менә шул укый белүне тизәйтергә һәм бүтән әйберне укырга өйрәтә. Димәк, буйнлык балагыз кайтып, әни үзегезгә булсын дип әйткәндер инде. Балабыз кайта да шишене дә урам ягын карый, уйнарга. Без аны утыртабыз да. Үзегезгә булсын мәктәбегез дип. Без аны утыртабыз да укыта башлыйбыз. Менә шул укыткан вакыттагы нервлар кирәк. Музыкага таланты? Бар, фортепианода уйный. Фортепианога бирдек бу елны 1нче тапкыр. 1нче ел җырлауга юк. Җырлауга ни аю баскан, зур булган. Малай кешегә фортепиано. Юк булсын берәр гитара, барабан. Мин менә урысча әйткәндә усидчивость. Бер җирдә утыра алмый ул. Менә шуны Шуңа әйтәм бит, фортепианоны бит алып чыгып булмый урамга, гитараны алып чыгып китер. Эй, мин урамда уйнап китәм әле дип. Гитарадан ул булай да өйрәнә ул. Булай да өйрәнә ул бит инде анда нәрсә, 3 аккорды, 5 нот. Ярар, аңлашылды. Ярар, сәлам әйтәме? Талантлы балалар булып үссеннәр, акыллы балалар булып үссеннәр. Менә әйтә аласың сәлам аларга. Улым Назарга, диярыма һәм тормыш иптәшем Азатка. Бик күп кайнар. Сәламәт. Я Лилиана бер уңайдан инде Татар җыры фестиваль турында сөйләшеп алыйк. Быел 22 декабрь пирамида күңеләч үзәгендә булачак. Әлеге масштаблы проект, концерт, фестиваль, җыр фестивале, җыр бәйрәме. Син анда бармы быелны? Буласың киләме? Булачаксыңмы? Буласым килә, ә калганы күп нокталарда калсын. Буласың килә. Булырмынмы, юкмы? Соңгы вакытта син менә берәр нинди җырыңны менә син анда ишетеп булыр инде. Син репертуарыңнан соңгы вакыттагы кайсы җырыңны? Кайсы җырың син булат менә минем, менә ул җырым лаеклы татар җырына эләгергә дип. Сагындым җыры, бәлки. Сагындым. Юк инде. Сагындым мин, бик сагындым. Сагындым ни хәл итим. Синсез ничек кенә синсез икән гомер ярым үтим. Сине клипка ник алмаган мин? Юк, клипкамы? Шул клипта бар бит. Мин җырлыйм. Мин шөттөреп нашы. Пиро. Бик яхшы клип чыгарый. Гомумән күрсәтеп барасың татар җырын елда. Нәрсә әйтә аласың аны? Үсеше турында. Син бит татар җырын беләсең. 2005 еллардан бирле. Мин анда фабрика. Әле син фабрикада катнашкан кеше бит әле син. Хәтерлим. Как молодый мы были. Шул. Үсеше турында нәрсә? Үсеше турында, һәр вакыттагыча масштаблы. Һәр елны аның үз фишкалары бар. Алып баручыларына алмашынмый. Бу бик дәрәҗәле стабильность. Нәрсә дип әйтим? Татар эстрада режиссер буларак, татар эстрадасында яңалыклар һәр вакыт
татар жырында иштеле. Менә татар жырында нендә булса, постановка, манда костюм, нәрсәме, менә шуннан соң тагын бер сезонга шул сузыла. Кемдер шундый күлмәк тектерә, кемдер шундый карынжыравка ясата, кемдер шундый утлар куя, кемдер шундый алып баручыларны үзенең концертына, менә шундый. Бик игътибарлы кеше икән син. Күренеп тора режиссер икән. Рәхмәт, рәхмәт. Без сине чакырып көтеп калабыз. Син татар җырында булсаң да, булмасаң да дигәндәйме? Барыбер кит, карап кит, күреп кит. Инде сәхнәдә күрсәк, без әлбәттә шат кына булырбыз. Сине берәр шул сагындым шыры белән. Яме? Кара Лилияна, син ашыймы безнең стиль, безнең җиһаз? Бик затлы. Бик затлы. Безгә буны центр мебели килеп урнаштырды. Дуслар, сез дә мөрәҗәгать итә аласыз, әгәр дә йортыгызга, фатирыгызга кирәк булса берәр төрле җиһаз, журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебелига кибетенә барасыз да, нәрсә кирәк, сайда буласыз, килерләр, урнаштырып бирек ныклы стиль. Бирерләр, әйе. Зур рәхмәт әйтәбез аларга. Зур рәхмәт. Һәм дуслар, инде Лилияна Ирназарова пешергән көзге моңнарга да дегустация сарвакыт килеп җитә ахырсы. Исән сизәсеңме? Сизәм. Пеште бугай инде. Әйдә без аны хәзер булашыбыз. Без хәзер монда реклама җибәрәбез. Тәмле реклама. Монда алып чыгабыз. Кисәбез һәм рекламадан соң чагыштырмабыз мы? Ашып карыйбыз. Чагыштырабыз әлбәттә инде, чагыштырабыз. Бер сүзсез, әгәр дә синең көзге моңнарың Олиянеке кебек булса, али уздырган да булсаң, таба синеке, Күкмара табасы, булмаса Алабуга. Олияның көзге моңнарын кем кабып карады? Кем? Кем? Редакторлар. Бандероль белән җибәргән. Яме? Әгәр Лилияна синең Шарлоткаң Олиянеке кебек килеп чыкса, бүләк синеке Күкмара табасы, әгәр дә килеп чыкмаса, бүләк китәчәк Алабугага. Уздырсаң? Уздырсаңмы? 2 таба бирәбез. 2 таба белән бирәбез. Дуслар, тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Тәмле көрәшебезнең иң тәмле вакытына килеп җиттек. Ул да булса дегустация ясау. Шарлоткам. Тегесе зебра иде, монсы көзге моңнар. Зебра Шарлот дио. Вау. Еще булган бит бу. Как концерт? Соңгы әле? Ярар. Так. Я. Сүрәте буенча тегенекенә охшамаган име? Бер малары юк. Аны да исе юк, аныкының. Узора анды мотор түгел. Синеке мотор килеп чыккан? Әйбәт. Я Лилияна бу Шарлотканы сине безгә кисеп бирергә тиеш. Ярар, аның формасы шулай дип әйтик. Кап-кара кебек тәмле микәнсең ул? Бәлкем ул тәмле түгелдер. Мин башта дегустация симанасы нәтиҗә чыгарачакмын, яме? Үзем кисеп. Син аны тотырга кирәк. Менә бу. Кайнарол. Алып куйдым бит мин аны. Бияләйләрен. Так. Ул бияләйне кисәң кешечә бу? Кимим. Кисәм? Так. Шундый матур. Иманым Камил биттенне бул, слушай. Син иреңне теге сыйлаганда шайтасыңмы? Иманым Камил биттемеле бу, дип. Конечно, мен сначала әзерлим. Тәмле түгел дип әйтсәм, аннан бер ай вообще пешермим. Ашамаячак бер нәрсә дә. Ул кигән. Ташыр кигән. Юнди. Кимәгән, барысы яхшы бит. О, кара әле монда матур. Кара бу җире матур мен чек. Менә күрдеңме син? Нендәне салдың әле син? Агын салдың, күрдеңме син? Сиңа да кисеп бирим мен дә, әйдә. Конечно. Әйдә, сиңа да булсын. Син ашаганда мин басып тораммы? Әйтерсең аннан соң. Үзем пешергән шарлотка белән сыйламадылар да мине дип. Так. Ишара кисәм, яме, ирләр шәрәк. Тек, мөмкин хәл үзем булам. Үзең ал әле. Башта мин беренче. Тек, менә шунда килеп чыккан ул дуслар, карабыз. Сенсез булса да ни чырайыңыз сыкмайымы? Сметанысын мин уйлап чыгармадым аның. Да сметана кирәк. Мен сметана ашарга. Тәмле. Дуслар, тәмле булган бу. Мин шикләнмәгән инде, әлбәттә, синең тәмле килеп чыгасында. Чөнки син үзеңдә инде ул сферада эш, хезмәт куясыңдыр сирәге. Әле интернеттан рецептлар өйрәнәсең дип беләм мин. Карыйсың, эшлисең барысында. Барысы да бик әйбәт, бик тәмле. Тәмле, слушай. Менә мапсонга маңдайма. Мин дә шулай дип уйлыйм. Күкмара табасы
Алабугага китмәс бүген ахырысы. Шунлап бу. Нәрсә дигәнне аңлата инде бу? Нишләп башладым мин бу вакытта? Нишләп мин бу вакытта ризык тапкан идем дип. Чынлап та Лилияна бик матур килеп чыккан. Монда мин бәйләнә алмыйм бер нәрсәгә дә. Нигәдер менә. Тәменә бәйләнермен дип уйлаган идем, ләкин үзеңдә ашап карадың. Тәмле килгән бит, тәмле килеп чыккан бит. Шуңа күрә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл соусы заводы Ашык акционерлар җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы Өфе каласына китәчәк. Бик зур рәхмәт сиңа, яме? Ура! Молодец! Тәмле булган, тәмле пешкән. Бездә әйтәләр, ешрак шулай кылам дип. Тәмле белән ризык пешергәндә, безне кунакка чакыр. Тәмле ризыклар белән безгә кунакка кил шулай. Мин уйлап торам, минем тормыш иптәшем әле шатланды микән, юк микән? Табасың. Сын кайтканда, иртә кайтканда паршаларга бик әйбәт таба ул. Многофункциональный дип атала. Я Лилияна, телевизион тамашачылар, синең хозурында кемгә сәлам, кемгә теләкләр, концертларыңа чакыра аласың, әйдә, рәхим ит. Дуслар, иң мөһиме без артистларны артист иткән кеше дә сез, юк иткән кеше дә сез. Без сезнең өчен хезмәт итәбез. Бүген TNTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруыма килүемә мин бик шатмын. Булат шулай ешрак чакырып тор. Мин белгән рецептларга. Рәхмәт сезгә, дуслар. Барыгызга да исәнлек, саулык. Кемнең балалары мәктәптә була, шуңа бик күп менә шундый өйүп нервлар. Тимер нервлар. Акылганнарыгызга яхшы кайф. Рәүнең баласы мәктәпкә кергән. Я Лилияна, сегодня без иҗади уңышлар теләп калабыз. Концертларың тулы заллар белән үссен. Нинди изге ниятләрең бар? Барысы да чынга ашсын. Яме, нәрсә булды? Сәлам әйтик әле. Полчиде стагы шикелле. Иң беренче, әлбәттә, Олиягә. Олия булмаса, мин шушы табаны алып кайтып китмәс идем. Олия тагын мин белгән рецептлар булса, шунда җибәрдем диерсең, мин киләм. Син сәлам юла. Әйе, сәламнарымны әлбәттә тормыш иптәшем, улларыма, әниемә, әтимә, картинәемә, картәтәемә, бөтенесенә дә зур сәлам. Рәхмәт. Дуслар, шуның белән тәмле көрәшебез бүгенгә тәмам. Кызыклы, шәп, тәмле, катлаулы рецептларыгызны юллагыз күрсәтелгән телефон номерлары буенча. Һәм инде безнең киләсе тапшырулардагы артистларыбыз нәкъ менә сезнең рецептлар буенча монда әлеге аш бүлмәсендә пешерәчәкләр, кайнатачаклар, кыздырачаклар. Менә шул Кукмара табалары белән, безнең спонсорларыбыз белән бергә тәмле көрәш тапшыруы бүгенгә тәмам. Бик зур рәхмәт игътибар белән караганыгыз өчен. Тәмле яшәгез, тәмле ашагыз, тәмле көрәшне атна саен Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Кулың арымы синең гүлбә булай тотып торырга? Юк.